Мәҗлескә чакыру турында гыйбрәтле хикәя. Мәҗлескә чакырылу зур дәрәҗәдер. Әмма мәҗлескә баруга еш кына төрле җитди сәбәпләр, яисә тормыш мәшәкатьләре комачауларга мөмкин. Бер вакыт шулай Гайса ашка килгәч, кунакларның берсе Аллаһы патшалыгындагы мәҗлестә сыйланырга насыйп булган кеше Фатиха ясыдыр дип әйтә. Бу сүзләргә җавап итеп, Гайса гыйбрәтле бер хикәя сөйли. Әлеге хикәядә Аллаһы патшалыгындагы мәҗлескә чакырылу ашка чакырылу белән чагыштырыла. Мәҗлескә күпләр чакырылыр, әмма килгән кунакларның кайберләре бөтенләй көтелмәгән кунак булырга да мөмкин. Бер кеше зур аш мәҗлесе үткәрергә җыенып, күп кунаклар чакырган. Һәм табынга утырыр вакыт җиткәч, чакырылган кешеләргә "Килегез, инде бар нәрсә әзер" дип әйтергә үзенең хезмәтчесен җибәргән. Барысы да сүз берләшкән кебек гафу үтенә башлаган. Беренчесе: "Җир сатып алган идем, шуны барып карарга кирәк, зинһар гафу ит" дигән. Икенчесе: "5 пар үгез сатып алган идем, хәзер шуларны эштә сынап карамакчы булам, зинһар гафу ит" дигән. Өченчесе: "Мин әлерәк кенә өйләндем, шуңа күрә килә алмыйм" дигән. Хезмәтче кайтып, бу хакта хуҗасына хәбәр иткән. Хуҗаның ачуы чыгып, хезмәтчесенә ул: "Бар, тиз генә шәһәр урамнарыннан һәм тыкрыклардан фәкыйрь, гариб, сукыр һәм аксакларны җыеп алып кил" дигән. Берникадәр вакыт үткәч, хезмәтче аңа: "Хуҗам, әмерең үтәлде, әле тагын да буш урыннар бар" дигән. Хуҗа исә хезмәтчесенә: "Бар, шәһәр читенә чыгып, юлларны, койма буйларын карап уз, һәм кешеләрне монда килергә кыста. Өем тулы кунак булсын" дигән. Сезгә әйтәм, элек чакырылганнарның берсе дә сый-нигъмәтемне татымас.